Dostlar, xayrli irtə deyib sələmliyimiz barşağızını da həm bizə yanağına kelib qoşuluşlarga eskərtib o'tgəli. Biz Tatar sözü xalqara nefis söz televizion beygisi haqında сөйләшәбез һәм бездә кунакта оештыру комитеты әгъзалары дип әйтегәле. Роза Адиятуллина һәм Илназ Сибгатуллин. Узган елларның кайтавазы турында сөйләштек. Быел бәйге нәрсәсе белән аерылып тора? Үзенчәлекләре бар дип беләм, сөйләгез әле. Әлеге бәйге беренчедән Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татар Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрелә. Яңа гасыр телерадио компаниясе белән берлектә үткәрелә. Һәм әлеге бәйгенең максаты татар телен, әдәби мирасыбызны пропагандалар, үстерү, саклау, татар классик язучыларның әсәрләрен популярлаштыру һәм инде татар әдәбиятын һәм мәдәниятенә кызыксыну уяту. Менә бу безнең иң төп бурычларыбыз. Һәм инде елдан ел без ул бурычларны ничектер инде гамәлгә куярга, ничектер булдырырга тырышабыз, балаларда кызыксыну уятырга тырышабыз. Һәм быел конкурсның үзенчәлеге һәм яңалыгы шунда. Яңа номинация булдырдык. Ул да булса туган тел номинациясе һәм әлеге туган тел номинациясендә Мари, Чуваш, Мордва һәм Удмурт халыклары вәкилләре дә катнаша ала. Алар үз туган телләрендә безгә шигырь, яисә проза әсәр, шишмә әсәр укып җибәрә ала, видеога төшереп, һәм шунысы кызык, шунысы куандыра. Әлеге гаризалар, әлеге номинациядә гаризалар бик күп. Әйме Илназ? Аллага шөкер, шуннан да сөендерә. Узган елны шул ук Удмуртия, теге Мари Эл республикаларынан, Чувашстан республикаларынан гаризалар килсә, алар инде татар телендә сөйлиләр. Димәк, анда татар. Вата җимрә булса да алар сөйлиләр. Сөйлиләр, катнашырга да. Инде хәзер алар үз туган телләрендә сөйләргә мөмкинлек тугач, алар тагы да күбрәк гариза җибәрәләр. Рәхәтләнеп, матур итеп әлеге ничек дип әйтим? Милли киемнәрен киеп, нидер милли үзләренә генә хас булган көйләрне кабызып, шулай итеп үзенчәлекле итеп, инде кайбер гаризалар шуның кадәр креатив киләләр бу эшне башкаруда. Үзләренең өйләрен, үзләренең теге милли орнаментлары белән бизәлгән берәр почмакта төшереп җибәрәләр. Бу инде бик сөендерә. Менә максатлар дип әйттегез бит инде. Ул сезнең берәр кызыл төсле китабыгыз бармы? Анда менә теге плюсиклар куеп барга. Менә монысы үтәлде, монысы үтәлде. Безнең башыбыз яхшы эшли, Илнар. Роза